Хәйерле кеш, Россиядә сатылган батларның 15% ялган дигән нәтиҗәгә килгән Роскачество идарәсе белгечләре. Бат кулланып сәламәтлегенә зыян салучылар саны да арта бара. Вазгыятны үзгәртергә тырышып, Россия Дәүләт Думасы беренче укылышта бат биологик актив үстәмәләр, ягъни кушылмалар, кагылышлы закон проектын кабул итте. Яңа проектның нәтиҗәсе нинди булыр? Кунакларыбыз белән бу хакта без сөйләшеп алыйк әле. Исәнмесез, килгәнегез өчен зур рәхмәт. Түймәләр турында онытмыйк. Кушыласыгыз килсә зәңгәр түймә, каршы килсәгез кызыл түймә. Берни фикерегез булса, акка басып куйсагыз да була. Акка басып куйсагыз да була. Әйе, рәхмәт. Проект авторлары табибларга дару белән бер рәттән бат билгеләргә дә рөхсәт итмәкче. Шул рәвешле илдә батлар әйләнешен контрольгә алып, кемгә нинди препарат сатылган белеп торырга мөмкин булыр иде дип саный алар. Илнур әфәнде, беренче сорау сезгә, шул рәвешле без батларны контрольгә ала алачакбызмы, юкмы? Сез сорауны әйтеп киткәндә, Луис, шундай әйтеп киттегез, рөхсәт ителәчәк врачларга. Чынлыктан бу рөхсәт ителү бар иде инде бүгенге көндә дә. Алар күбрәк менә бу безнең клинический рекомендацияларда шундай нәрсәле ябык рәвештә бу информация бар-бар барадыр иде. Ләкин дарының исеме, нәрсә, менә шу препаратның исеме юк иде. Бу законны кертү, әлбәттә, ул минемчә ни фикердә врачларга ничектер яхшылык та китерер, чөнки без бу даруларны, бу батларны биргәндә, әлбәттә, инде бу әйтик тә закон буларак булачак инде. Рәсми рәвештә эшләячәк. Әйе, әлбәттә. Ә менә булмасмы соң фармацевтларның табиблар белән ниндидер уртак бер бизнесы барлыкка килмәсме? Чөнки алар сезгә тәкъдим итергә, менә безнең продукцияны тәкъдим итегез дип, табиблар бер никадәр процент алырга мөмкиннәр улай бердән. Андый әйбер булмаячакмы? Бу сорауга караганда, карагыз, без бат дигәндә күбрәк тә ниндидер менә матур упаковкалар барлыкка килә күз алдында. Чынлыкта бу болай түгел, чөнки бат ул бүгенге көндә күп кенә әйтик ди, даруларда бит булмый инде, алар бат категориясында була. Әйтик менә без җәй вакыты хәзер әйтик ди, күп кенә баланың кысуы барга, ише китү мөмкин, буларга мөмкин. Бүгенге көндә безнең Россиядә бер генә препарат бар, авыздан оральная регидратация, авыздан шул тозлы суны ишерү. Ә калганнары алар бу дөтенсе дә бат. Ә без алар белән бары кулланабыз, чөнки әйтик бу яңалык түгел безнең өчен. Чөнки әйтик менә шушы официальный ул дару балаларда, балаларга аны куллануы бик рекомендованда түгел, ни өчен дигәндә, аның тозлылыгы, осмолярность бик югары. Шуңа минемчә бу сорауга алай ук теге бик категорично карарга кирәк түгел, чөнки бу батлар алар минемчә әйтик ди инде они оправданы алар булырга тиешләр. Шу батның нәрсә икәнлеген хәзер әйдәгез төгәлрәк бергә тырышып карыйк. Ана ханым, сезгә сорау, менә фәнни тел белән аңлатып карыйкмы, гади тел белән нәрсә ул бат? Һәм ни өчен, ул дару түгел? Ну, химия ягыннан карата бат, тузда бат, шикәрдә бат. Әмма ләкин алар төрлешә була, үләннәрдән алынган бер ниләр булырга мөмкин әйме ясалмалар. Күптән билгеле, һәр әйбер дару да агуда. Әйме, шамасыннан карый, күләменнән карап. Шуңа күрә, мәсәлән, шикәр, сездә тузсыз кеше тора алмый инде, әлбәттә, без тузлап ашыйбыз, әйме, ашларны. Аннары шикәр. Ну, менә шуның аермасы бар. Менә ком шикәре, рафинированный сахар, әйме, ул инде теге алмадагы, нәрсә карлыгандагы, бүтән ниләрдәге фруктлардагы шул глюкозага әйләнә бит инде, фруктозага. Организмга тәсире төрле. Менә шуңа күрә, ә инде катырак батлар, менә шундый кушылмаларны алганда, тагын да осторожно булырга кирәк. Шуңа күрә, табибларга менә шундый хокук бирү бик яхшы. Юк, менә ату менә интернетлардан укыйлар да, мин шуны эшләм, мине сахар заменительләр, мәсәлән, мин аларга нык каршы химик буларак мәйтәм, ул гел табигатьтә юк әйберләр, сез аны эчәсез, мин лучше шикәрле чәй эчтим инде, менә мәсәлән, чем сахар заменительдә. Шуңа күрә бик яхшы.
Яхшы деп әйтәсем, абит ул батларына кирсенче табибларга бармас өчен күп кенә кеше эчә. Менә нашары, шунсы нашар инде, әлбәттә. Ә ничек бу сорауга җавап бар әле? Әйе. Хәйрле көннәр. Беренчедән бик гади сүзләр белән әйтәсем килә, дренаждан биологически актив кушылма. Биологически актив кушылма ул табигый яки табигыйга якын мәддә ашауга яки ашаудан соң кушыла торган. Монда химия юк дисеңиз килә инде. Юк. Яки табигый, яки табигыйга якын. Химия дигәндә табигыйга якын дип әйтәбез. Икенчедән бер бик мөһим айыру бар. Бат ул менә аптекада мәсәлән бат сатыла һәм дару сатыла. Ничек гади кешегә аны айырырга? Менә мондай болай итеп әйтеп була, бик гади. Дару ул аптекага кергән алдыннан ул күп еллар, мәсәлән, кайбер дарулар 10, 20, 30 еллар исследованиелар үтә. Ул исследованиелар пробиркаларда була, җанварларда була, өченче уже этап була. Кешеләрдә була. Һәм чем больше шул инструкция дип әйтеп, без барыбер куркабыз име, шундый побочный эффектлар язылган. Значит, чем ул күбрәк каралган, тикшерелгән дару. Сыналган. То есть без аны ишкәндә безгә күбрәк гарантия була, ни нәрсә без алабыз ул дарудан. Һәм шул дарулар аптекага чыгар алдыннан бик күп исследованиелар бирелә. Ә менә биологически актив кушылмалар аптекага керер алдыннан. Алар кайбер вакытта 1-2 ел исследованиелар алып бара, яки химик состав, шул яктан гына кара алалар. Һәм алар шуның хәтле бик тикшерелмәгән була. Аны сорау туа бит, сорау үзенә үзе туа. Сез әйтәсез, табигый дисез. Менә бу кичкенә генә төймәдә капсулада 50-дән артык микроэлемент һәм витамин табигый рәвештә ничек туплап кертеп бетереп була аны? Каян алына ул менә ул витаминнар, аның кадәр? Химик реакциялар. Шуны кушатып әйтә дидем килә, карагыз, әгәр дә без әйтәбез икән бат дип, әйбәт, аның барыбер нәрсә пищевая безопасность, нәрсә нәрсә әле аны ашаганда кеше агуланырга тиеш түгел. Аның бәлки файдасы да булмас. Ләкин организмга менә инде зыяны буларга тиеш түгел. Биологически активный добавка да әлбәттә сын булган. Менә безне бар бит инде хәзер шилтәрле бизнеслар, алар нәкъ менә шул бат сату белән мәшгул. Менә ондый батларга ничек карыйсыз сез? Бу бизнесме, бу сәламәтлек кәшеннән дә кайгыртмайы. Юк, минем күзлектән караганда әлбәттә сын менә шул баланс буларга тиеш. Мен үзем әйтик ти бүгенде ул менә безнең модны направлениелар бар, ул медицинада шундый әйтик ти превентивная медицина, там нутрициология һәм башкалар бар бүгенге көндә. Әлбәттә бүгенге көндә рациональность буларга тиеш. Без бер якка гына китә алмыйбыз. Әйтик ти бала авырта икән, әйтик ти аның тыны бетә икән инде, әйтик ти әгәр дә биологик активный тапкап ишеп кенә аның әйтик ти адышкысы бетмәячәк. Бар менә шул баланс буларга тиеш. Без нәрсәләр бар бер традицион медицина һәм әйтик ти менә шул превентивная медицина. Алар икесе бергә барганда гына бар бер традицион медицина ул үстәрәк буларга тиеш, ә превентивная медицина инде ул артарак буларга тиеш. Менә сорыйк әле батны кулланышыдан. Гөлсә, кулланасызмы һәм чыннан да файдасын сизәсезме? Әлбәттә, әлбәттә батлар кулланам. Бик күп еллар кулланам инде мин аны. Шулай ук мин менә әйтеп киттеләр, әле аның теге бик каты тикшерелмәгән, 1-2 генә ел тикшерелгән дип. Курыкмыйсызмы үзегездә кулланырга? Юк, курыкмыйм. Шулай ук мин хуна фикеремне генә әйтеп бетерим, әйе бит. Мин безнең менә бу медицинаны да читкә куймыйм. Чөнки файдалы дару да шәп менә баланың тыны беткәндә бит инде без бат ишеп кенә сәламәтләндерә алмыйбыз, шулай бит. Монда инде безнең медицина, без мөрәҗәгать итәбез. Ә булай мин үзем батлар ишәм һәм аларның файдасын күрәм. Хәзер кешеләр бик акыллы. Сертификатларны карыйлар, составын өйрәнәләр. Һәм инде минемчә бер генә компанияда теге үзенең абруен аяк астына салып таптыйсы килми торгандыр. Һәм шунлыктан, мин шулай дип ышанам инде әйбәт, шунлыктан менә бу биологик актив кушылмалар алар тиешле дәрәҗәдә чыгадыр дип уйлыйм. Әлбәттә, мин бөтен компанияныкында эшмим, әммә дә ләкин үземә кирәкле булганнарны алып эчәм. Мәсәлән, әйдәгез берәрсен алыйк, берәрсен тикшерик әле. Берәрсен тикшерик әле, мәсәлән.
Мәсәлән, менә мин 3-4 көн Башкортстан якларында йөреп кайттым, әйбәт. Шуннан да салкын кондиционерлы машиналарда менә бүгенге иртәнге 7-дә кайтып төштем мин. Инде бераз гына йөткерә дә башладым, хәлемдә китә температурам бар. Туктале әйтәм, менә бар безнең иммунапам дигән бер бат. Мин шуны алдым да, ишемәле 2 капсула ишеп куйдым. Менә бик әйбәт килеп бастым. Миңа ярдәм итә. Һәр кешенең үз организмы. Бәлки врачлар әйтерләр, юк диерләр, әйме? Әмма дә ләкин бу минем инде минем тарафтан сыналган бат. Һәм шулай юк. Менә моны да истеп китим, әйбит 1-2 ел элек кызым бик авыр хәлгә калгач, инде врачлар булмый дигән вакытта безгә менә шулар булышты. Ә сез ушлап эшләсез аларны, әйтсәм. Ушлап эшмим, әлбәттә, һәр әйбернең үзенең дозасы бар, аның нормасы бар, аның курсы бар. Һәм шуңа күрә инде теге подряд унары ай мин аны ишеп утырмыйм, әлбәттә. Кирәк вакытта менә йөткергән икән, мин аны ишеп куя алам. Ә болай инде һәр әйбергә курс бар. 2 упаковка мол, 3 упаковка мол, менә шулай. Сезнең идер кушып әйтәсез килә. Әйе, әйе, менә һәр бер бер биологик актив системәләр языр өчен, киңәш итәр өчен башта күрсәтмәләр булырга тиеш. Бар тик башта тикшеренергә кирәк дип уйлыйбыз без табиблар. Әгәр дә организмда кайбер витаминнарның чынлап та дефицит икәнен исбатласак, шул вакытта андый өстәмәләрне киңәш итеп була ул кешеләргә. Әгәр дә ул витаминнар, мәсәлән, артып китсә, ул табиб дә зыяны китерә ала. Бик күп кешеләр менә бөйрәләр, бавырлар аннары зыян итәләр, начар эшли башлыйлар ул кешеләрнең. Безнең бит кешеләр ничек? Алар башта күп итеп батлар эчә башлыйлар да, аннары соң гына җитекләп тикшерә башлыйлар аларны. Алар үзләре мөстәкыйль рәвештә куллана башлансалар да, башта Росздрав сайтына кереп, аны тикшерергә кирәк дип уйлыйбыз без. Аның барыбер үзенең яраклы сертификаты булырга тиеш, ул биологик актив өстәмәләрнең. Аларның арасында да әйбәтләре бар, сүз юк. Но ләкин төрле вакытлар була. Кайбер өстәмәләр безнең Россиядә дә күп кенә процент ялган. Менә ул батларны безнең спортчылар бик каты ярата инде, я булмаса спорт белән шөгыльләнүчеләр. Менә аларга нинди йогынтысы барлыгын без рекламадан соң ачыкларга тырышырбыз. Минем танышларым арасында менә бу батка мөнәсәбәт буенча 2 армия халык бар. Беренчесе батсыз тора алмый, ул гел ишә, капшыклап ташый. Икенчесе гомер аларны кабул итми. Ул әйтә, менә мин батны теге тормышымны алар белән бәйлисем килми, аларның зарарын гына күрәм ди. Без менә спортсменнар турында сөйләшәсебез килеп калды, әйме? Шуннан да аларны куллана, бу спортсменнарга бит без һәр вакыт карыйбыз, алар сәламәтлек өчен түгел, бигрәк тә яхшы нәтиҗәләр өчен кирәгеннән артык үзләренең сәламәтлегенә зыян китереп тә кулланырга мөмкин. Шуңа күрә аңлатып узыгыз әле, кайда массаны артырыр өчен дә. Әйе, кайда аның менә шушы шиге дип әйтик, бу кулланмаларын кулланну. Әйе, аның аермасын күрергә кирәк, бар бит профессиональный спортсменнар һәм фитнес белән эштән соң йөрүчеләр. Мәсәлән, профессиональный спортсменнар алар батларсыз, допингларсыз дигәндә ниндидер югары дәрәҗәгә бара алмыйлар. Һәм үзләренә зарар китерәләр. Алай дип әйтә алмас идем, мәсәлән. Мәсәлән, бар шунда мине кислота, креатин дип атала. Кешегә ул һәр көн кирәк, һәм аны алыр өчен кызыл ит 1 кило ашарга кирәк. Һәр көн сайын кеше бит 1 кило кызыл ит ашамый, ашый да алмый. Ашаса да бик авыр. Ә мәсәлән, шул бер ишсә, аның менә бу көндәлек нормасы үтәлә дигән сүз. Аның киләсе тренировкасы әйбәт, җайлы йөрәге артмыйча, баш әйләнмичәк дигән сүз. Һәм шуны әйтеп китергә кирәк, менә фитнес залларга йөргән кешеләргә күбесенчә аларга менә батлар кирәк түгел дип уйлыйм мин. Кешегә иң файдалы батлар минемчә ул вакытында ашау, вакытында йоклау, сыйфатлы ризык. Юк бит ул сифатлы ризык. Андый күләмдәге миқдарлы сифатлы ризык табу булмый бит аны. Шуңа күрә эчә дә бит инде уланы. Ничек инде менә ит, теге углеводлар булган бутқалар, мәсәлән, яшелчәләр, җиләк җимешләр, алар бөтенесе дә бат. Әмма ләкин бөтен кеше минемчә күбрәк шул якка карарга тиеш. Ә менә профессиональный спортсменнар, югары дәрәҗәдәге атлетлар дим инде, алар әйе батларсыз нәтиҗәләр күрсәтә алмаячак. Шушы батларның тагын бер ягын
үзімді сізгенім бар, мен ашылай тағдым еткенлер бар. Мен өзім ешіктір скептик қарым, шылайды құлланғаным бар. Мен фойдасында топтым бі, айта алмайым, зарарында йоқ. Лекен, мені оннан соң шынды бір көрініш бар. Бәуіл түсін өзгерді. Бұ, яқшы мұн, ашар мұн бұ? Кімдір айты, өзгерді екен түсін, демек, яқшы сенат әсер еткен дейлер. Кімдір айты, өзгерді екен, демек, мұнда әсер, мұнда химия, мұнда яқшы түгілді. Несе, дір айты аласын бұ хақта? Батларының зиянын мен шыл фальсификатлардан көрем. Міне, мәселен, шын, бат, шын, өләнерден олынған веществолар білен болса, өзінше, мәселен, зверобойны да бит көпшерге ярамай, мәміне солқын тесе зверобой, ше біз бит, оғыларға может. Шоға көре, міне, бұл қадын турында сөйлеше башладық, міне, шыл фальсификатлардың әзәйуі не файдалы болырға тиеш. Міне шул социаль шилтерлерді саталар бетінің көбейділер. Міне онда фальсификатлардыр мен өзім ұшанмен мәселен. Міне производитель өзінен олсаң өзінің сайтында ол бірден бір нендедір үрі производитель болырға мүмкін сертификатлары да бар. Олардың бір сертификатлары батқағына төгіл сүриосына да болырға тиеш. Әйме, қоя өстірген ол өлен, әлі үл бойында өскен дұрым. Әлі ол шит елден қайтарылғаны, аның әлі онда неше ел ашау. Міне, шамым дұрыс, міне, қайғызда езғаны тұр келгенде, мен өзім шамым мәселен. Міне, қазір мұңыды кетті біздің Түркияға барып, батлар алып қайтып, шул батларыны үшу. Менім, қатта бір іптәшім балницыға да әлекті, аның тошылары барлыққа келді бүйірлерінде, шул бат ішіп. Бұларға мүмкен ма анды? Мүмкен. Мүмкен емі, деймі? Демек, мұның білен де бік соқ бұларға керек. Біздің білен үлімтеде экоактивист, сәлемет яшау рәуші, олып барушы біздің Лейлі Лерон. Лейлі, сен батларға неші қарайсың? Үшесің мі, үшмейсің мі? Мен бетінде өзім бір 16 ел ит ашамайым, шоға көре, мені бат ішмеші бұлдырып та болмай. Шынке, білесім бетінде анализларына оқысым жетмеске мүмкен, шоға көре, мен оқысымны ошымеме көбірек еттіп, шынды парашок тибінда, анан саң нервный системада қоқшы бошылы ит ашамасан, оказывается, витамин Б-ны үстейм өзіме, андай бірлерді магнийны қорым, тұтын шырақ болыр үшін. Шоға көре, мен батларын бекер адам, лекин анализдарына еріп кіне, эндокринологларға еріп кіне, мен өзімге ұлап таппымайым. Интернеттан қорап қына, интернеттан қорап. Бұл керек, мұнда етіп кеткенлер енді сіздің экспертларығыз күші оқылды деп. Менімше күші оңғыра. Шыман көре, мұнда законлар керек, күшіге әзірек кіне қолыққа, нендейдер тұтып тұрға керек, мұнда ебілерді. Шын күші экспериментар өсірға ярата, өз үстінде Лесенсе, әйткенге ұшанып интернетті, бүг жүйінгі қазір көп жүрде видеоларда мен ағылышты, деп әйтеді күші, әкішін шептір мен ағылышты дегені, оңылы сенде ашуыны ішіп қоралы, деп. Ол, шыңа көре, бұлға дейшті, ағылға дейшті өл, күші, гәсін сүйлесен екен мен ағылышты, деп. Мен кір өзім сүйлегенде әйтем, мен ағылышқаны сізге ағылышмасқа мүмкен, сізге нашар болырға мүмкен. Шыңа көре, ойлап, қына, батаны ошырға оларға ярый. Әнен яртысы да болышты дейп, блогер рекламысын ясапташты ол әлі оланың, әйме? Ол әлі оңа болышқан ма, еқ мәмінің сұң үзегіне біле? Әйе, әлбәтті, көпшілікті әлі ол реклама да болырға мүмкен, қам олан ішмәскеде мүмкен ол батларына. Лекен оқша дейіп, енді ол күшілерге аны сүйілі. Шоңа көре, қазір интернеттағы рекламыға да бетінді осымиосилар көпшілікті, қазір аңсы да оғырлыққа балға келді блогерларға, бұл да еқші деп сонайым мен. Хәм, анан сон, бұл еңа закон да әйбәтті сезілемен ашын кешіннан да күші, қазір ойланмеші, көп үйренмеші, сертификатларын қорамеші, рәхеттеніп ола да, күші, хәм төсермәттігі мұзақ. Бұл еңа закон еқші деп әйтәбіз, ол неші келе олашақ бұл үлкені, қойсығыз үйренді, қойсығыз мұны бек еқші тәфсейләп әйті ола. Лейлі, бәлкі сен үйренгенсіңдір? Мен білесің, мен үйренмедім, мен, лекен, менімше, ол законы қазір күртелерді дезден бір-екі елден соң, бәлкі, енді өзгерішілер күртешіктер, шынки, ең бошындан ұқ, сенің клиентінің елін ұзмышы, бұт клиент деп отылайын ол. Сен да нашар яқларын сүйімешексің ұзаканын. Лекен, бірнеше елден соң, аны, әлбәтте өзгерді керек болашақ, шынки, болашақ, шынды президентлар, қоя нашар, қойда еқшырақ моментларын күтіп жүйерек керек екенін, алар білірдер деп үмітленем.
Бұл закон кірсе әлі таңа бір яғы бар, мұна көпләр яратқан бегеректі ұшанып, мұна шит ил батларын, енді бір қадар ол елінің қаплай ашақ бейтенде, еме? Шынки біздің бар бірді санкциялар түрлі импорт, мұна замешене деген нәселеріміз бар. Көп кіне бүгінгі күнде түрлі еллар бірін кірген батлар юққа шығашақ. Біздің Россияның жетіштірушілерігінен тәтмені тібітір алашақ мұш ұшы сұйфатыны? Шетелден келгендер, әгерде алар лицензия алсалар, әлбетте алар бит реестрға кірәләр Роспотребнадзорның. И шул вақытта енді шуңа біздің бит бұл закон шуңа керек еді де енді. Әйтек теміне біз интернеттен көп кіне бірлерін сатып алабыз. Аларның Россияға кіруін бірнеңді документларда білгілемей, шуңа нәрсәлі мен әшуші закон кіргешінде креаторған батылар алар бүтінсіде шул реестрға кірешеклер, әгерде лицензия алсалар. Міне, бұл қанун үшілей башлаған ұшырақта батларыны воқылап сатушы сайтларының сұтқа мәрәжіғат итмегіні ябарға блокиру тетерге мүмкін болашақ. Анар мұндай сайтларыны контролға алу нәрсе бере. Міне, үлік вақытта неші кейді ол, яғни, міне, қазір біздің сайт үшілей батлар сата, аларыны бір кімді деме контролда тұтмай деген сөзімейді. Анан сайын ол контролға алынашақ. Анар батларының есімлігі регистрация тәртебе бұлдыралашақ, хам табиплар биология үстімелерге рецепт берешек. Шиклі батлар, демек, сатуда, қолланышта, ерекле, рәуіште болмайшақ дегенде ұнатайын бұл. Шексізлеріне бейуісе деген сөз бейтелі бұл. Бұл табипларға нендер үстеме үш болмайшақ мұ? Яғни, анары табипларға мұны мұнды бат язығыз, дегенде язығыз деген күрсетмелер болмайшақ мұ? Жоқ, оларға жүнгілер табашық. Үкілі, фикір үкілі менімше, шынке бірінші яқтан дәрістен де орташақ. Шынке біздің кім балнисларда үшілей білейінде, біз даруларыны да бешке қәтілігіне яза алабыз бір ауыруға. Сағат ме, еке данәлі? Беш түрлі. Беш түрлі есімлі. Мәселен, сен бірер ауыру білен келесі екен, сен беш түрлі даруына яза. Әгер де ол көбірек артып кетсе енді, мұнда табиплар консилиумы, әйе, шулай клинический фармаколог шақыртып, шуларға рұқсат берселер, шында ғына біз аларын тәғдим ете алабыз. А бұл батылар шул беш түр даруға кіремі бола тұрған? Мұнай енді ауыру келе. Ол батыларыны біттірістен де аны даруларға үстемегіні ішіп бола. Қайбір кішілер батыша башылайлар да даруларадан баштарталар, әйе, ішмеше тұралар. Біз өзіміз де шулай тіріп, бәлкім түгі күшкіне дозыларда бек зияны да болмастыр деп ойлайларыңды алар, ләкен шул вақытта да алар бек ялғыш алар. Дарулар бір қайшан да аларыны бітірерге тиештігірлер, алар үстеме ғіне. Батлар даруларыны алыштыра алмай демек. Йоқ, алыштыра, аларының файдалары ізбатланмаған. Әміне бүтін күшіге де тұры келетірған батлар бұла ма? Міне біздің әйтіп кетті бетінді Гүлісе ханым, міне мәселе меңа бұлышты, аңа бұлышқан меңа бұлыша шақ ма? Анар бүтін күші, міне қазір социал шетерлеріні ашасың, анда бүтін күші шул шілтерлі бизнеста, бат сота, хамалар айтарлы, бек яқшы, бек яқшы, міне мен қазір қортаймым да, ауырмайым да, вообще бүтін... Негедір универсал, бір вақытта да бір... Универсал батлар бар мұ? Бүтін күшіге тұры келетірген меңа да, Илнур әфендіге де, сізге де. Яйсе енді табиғи бізге. Менің фикірімше, күші бірер нәрсені аузына салса, ол біріншіден ойларға керек. Мен диният білен, мен мұна бұл әйбірні өзіме аузыма салам. Ният болса, оланы бар бір білгіш, ол болса бат, ол болса өлен, тем более дару болса. Үшірақта да ол табиб білен сілешірге керек ол сырауыны. Өзіңгіне зиянлы эффектларсыз 5-6 өлен жия ала. Өлен де бат бит ол. Өлен ол дару бұла ала. Мәселен, өленнен флавоноидларыны алдылар химик реакцияда. Дару еттілер, полностью исследованиялар өтті, кетті аптекаға. Ол дару да бұла ала. Ләкен көп өленнер батлар. Шынды тәртейм бар. Шынды шырақтады бары бір қар кішіге келеш әтірған бірненде волшебны таблетка юқ деп ойлайым. Мәне шушы әйткен сөзіне істе қалдырығы сұқырмәрлі бат әратушылар қанғу мән алғандар еңгедір бір мұғжизалар әуіште иммунитетіні, сәлемәтлікіні яқшыды бұла деп ойлаушылар. Закон әлбәтті кірешек, қабыл етілешек, хәм бұ яқшығадыр, шынки ертемі сұңмы шикли, хәм сұрау тудыратырған үлкелер
акрынлап тәртипкә кереп бара, бу сөендерә. Сәламәт булыйк, матур яшик, күңелләребез дә кер булсын иммунитет белән бергә. Кушылам. Сабылашабызмы? Киттек әйдә. Сабылашабыз. Рәхмәт, рәхмәт.